Министерством здравоохранения Российской Федерации проводится дистанционное обучение врачей на систематически проводимых вебинарах. Tabiplar әзірлігі бірінші мәселе. Qozonda 7,5 кіші медицина күзәтуінде тұрайды. Бүгін алар 955-ке қолған бұл коронавируслы пациентлар білән илемтәдә булучылар. Пациент с ОРВИ и пневмонией рассматривается. ОРВИ, пневмония белән авыручылар да коронавируслы булырга мөмкин дип карала. Шуның белән бәйле 2 госпиталь эшли, инфекцион хастахана РКБ, COVID-19-га үткәрелгән лаборатор тикшерүләр нигезендә пациентның алга таба ничек дәваланасы хәл ителә. Үз изоляция режимы үтәлүен Qozondагына 1000-нән артык полиция һәм Росгвардия хезмәткәре күзәтә. 281 көтмә төзелгән инде. 33 кеше 15,000, 29-на 7,5 сумлык штраф салына, калганнары кисәтелә. Үз изоляция вакытында башкалада кылынган җинаятьләрнең гомуми саны кими. Беренче атнасында 8, икенчесендә 14%-ка. Шул ук вакытта көнкүрештә исерек хәлдә кылынган үтерү, сәламәтлеккә зыян салу очраклары арта. Кибетләрдә караклык күбәя, алкоголь, азык-төлек продукция сурлыйлар. Интернеттагы алдакчылар активлаша. В интернете мошенники предлагают купить средства. Социаль челтәрләрдә саклык чараларын күпләп очсыз бәядән тәкъдим итәләр. Шулай 15-тән 30 мең сумга кадәр зыян салына. Башкала укучыларның 93% дистанцион укуын дәвам итә, калган 7% мөгаллимнәр белән офлайн режимда аралаша. Алар гаджеты булмаучы, начар интернетлы я авыручы балалар. Президент нашей республики Рустам Нургалиев. Президент укытучыларны бушлай интернет белән тәэмин итү мәсьәләсен хуплады. Бу сорау элемтә операторлары белән карала. Шулай ук президентның аз кремле гаиләдән булган 9-11 сыйныф укучыларына 2000 гаджет бирү турында карары бар. Казанда планшетлар 725 укучыга биреләчәк. Төзелештә эш тукталмый, башкаланың зур предприятиеләрендә 74 мең кеше эшкә чыга. Бу алардагы барлык хезмәткәрләрнең яртысы. Резко лето не наступит. Бер көн уянып кисәк кенә бөтен чикләүләр юкка чыкмаячак, актив тормышка әкренләп кайтачакбыз. Роспотребнадзор киңәшләренә нигезләнеп саклык чараларын үтәү буенча билгеле бер кагыйдәләр әзерләргә кирәк. Кытай тәҗрибәсе күрсәткәнчә, коронавирусның икенче дулкыны да булырга мөмкин. Кибетләрдә азык-төлеккә кытлык юк, әмма бәя арттыру очраклары бар. Бу фактлар тикшерелә. Гөлнәс Сайфетдинова, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Яз яхшы хәбәрләр алып килә. Яңа Гасыр каналында дөнья күргән җылы эзлиҗаннар фильмын кабат карарга телисезме? Күп санлы тамашачылар сорау буенча фильмның барлык серияләрен хәзер tnv.ru сайтында карарга була. Республиканың барлык төп хәбәрләрен, тапшыруларны һәм фильмнарны иң яхшы сыйфатта TNV YouTube каналында карагыз.